Bütün sırlarımı bile bitirelim. Onda benim ellerinde kontaklarda var. Ellerinde isimli kontaklarda var. Be. Hali esker okulu tugul miken mi? Bir okuluğa savaşı biri bitiyor. Biraz kalmadı. Kızların bir kere. Yok. Nişle fotoğraf kızlardan kadar. Kim durgun ben kire geçecekmeyim. Пока. Шалтыратма, башка шалтыратма. Барыңызға да сәлем. Бұл шалтыратма тапшыруы һәм аның алып барышысы мен Лилия Кадырова. Инде бүгінгі біздің қонағыбыз Татарстанның атказанган артисты Гүлназ Сәфәрова. Сәлем, сәлем. Гүлназ, син әзерме? Мен нәрсеге әзер екенін де білмеймін, чөнки он деп айтам, мен бұл тапшыруны қарамадым, мен білем бұда электрошокер екенін Лилия айтты, келіп отырасың, электрошокеріні қоябыз қолыңа, қысқа жеңілей бір киіп келді де, мен сенға сұрау берем, сен сұрауға дұрыс жауап бермесең, электр жіберебіз деді. Почти. Мен қорқам электрдан. Біз үмітләнәбез. Мен һәр вакыт өзімнің келген қонақтарым үшін жанатам. Дөресеңне әйткәндәйме, маңа кадәр бик Деп отырайын да, өзінің электрошокерлары жоқ, деп ояғына қым. Менә шуңа күрә үзенең теге килгән кунакларны сыктырасы килми бит. Теге сиңа кадәр килгән кунакларны берәүне дә ток сукмады дип әйтә алам. Теге бер тапкыр гына. Минем үземне ток сукканы бар бер ничә яшьтә икән ул. 12 яшьтә, 10 яшь булгандыр, име? Һәм менә ул вакыттагы тойгыларны мин менә бу кулымда хәзер дә сизәм. Чөнки мин шпильканы тыккан идем розеткага. Һәм менә ул кул менә булай теге суырып алып ябышты, һәм менә бу электр бөтен кулдан китте. Мин сиңа аны дип әйтәм, аны онытып булмый, ул хисне мин хәзер дә тоям, хәзер дә җимҗим итеп ала, шок ток дигәч. Кулсыз җибәрмисез. Юк, инде ансы. Хәзер сорауларга җавап бирәм карап инде. Дөресен әйткәндә син кагыйдәләрне почти дөрес әйттең, име? Без хәзер сиңа бирәбез сорауларны һәм синең җавап бирүең безгә кирәк түгел. Яра. Чешне яндырмыймы монда чешне? Безнең сорауларга җавап бирәчәк. Чеш янып китсен дә. Безнең сорауларга җавап бирәчәк синең дусларың, кенәгәңдәге, телефон кенәгәңдәге. Телефондагы дуслар. Кемнәр инде алар? Менә хәзер карыйбыз инде. Безгә кирәк сезнең телефоныгыз, Гөлназ. Анда бик күп кеше. Алар бүтән килгән артистлар да бик күп кеше. Без аны актарабыз, карыйбыз, сөйләшәбез һәм син үзең әйтәсең, хәзер шалтыратыр. Мин теге үзем сайламыйм. Чөнки мин кем беләндер теге сөйләшмим, кем беләндер. Исемнәрне әйтмибезме хәзер үк? Кем белән сөйләшмәгән? Алар үзләре белә. Юк, синең рөхсәт белән генә шалтыратачакбыз һәм татарча сөйләшә белә торганнарына, әйме бит? Инде. Желательно. Һәм по громкой связи. Шахмат уенында. Ой, Синең белүең кирәк түгел. Рокировка нәрсә дигәнне аңлата. Нәрсә ул рокировка шахмат уенында? Безгә аңлатырга кирәк. Безгә миңа хәбәрдә кирәк шахмат кем уйный минем дусларымнан, әйме? Ну, мәсәлән, әйем, Адель Хамзин уйныймы менә мәсәлән? Шахмат. Ой, Адельме? Адель уйнамыйдыр ул. Монда акыллырак кеше кирәк. Так. Шахмат. Аның уйнарга вакыты юк. Карайсың да кем бар? Адель жена Мунира. Бу бит инде аның теге беренче хатыны. Сиңа нәрсәгә Адель кирәк? Кирәк иде ул элек. Хәзер кирәк. Кирәк. Мин хәзер, кстати, ул контактны бетерергә дә ярый инде. Әйдә, удальты бетермәс. Телефонны чистартык әле. Заатно, әйме? Заатно. Так, админ Салавата. Юк инде аңа шалтыратмыйбыз. Әйдә Салават абыны нәрсә шалтыратабыз? Юк. Белмим. Пип дигән сүз ишетергә теләмәсәк. Без телибез, безнең монда сүгенергә ярый. Ул шахмат уйный беләдер. Салават ами алкаса. Юк, ул трубкаларны алмый, через раз кына ала. Хәтта синнән дә. Бүтән кешедән дә Салават абый, ну ул гел кирдән шалтырата әгәрдә. Кирәк дип санаса инде. Шалтырата ул кирдән. Ну, ләкин безгә безнең бит вакыт санаулы. Көтеп утырабыз шалтырата. Шунда әйтергә кирәк, син менә мәсәлән бер тапкыр шалтыратабыз, име? Дөрес җавап бирмиләр икән. Без тагын бер тапкыр шалтыратабыз башка кешегә. Син ике шансың бар. Тегән үк җавап бирәм. Аңладым. Шуңа күрә теге монда ток сугу бик теге ос верәс белән. Так. Айдан Меми. Син ул мошайып сохранитым әле. Шуңа Меми. Син бит Инстаграмда алай дигән дип әйтмәгән идең. Мин аны үзем шәмнә шулай йөртәм. Һәм бүтән серләрне белеп бетерәләр инде минем. Әле инде контактларда бар, әле инде исемле контактларда бар. Айдан Меми. Айдан, кстати, шахмат уйнаган иде. Беләдер уйный. Ләкин аның хәзер ни бара, репетитор дәресләре бара. Айназ Галлямова. Юк, бу студент вакыттагы дус. О, бухгалтер бар, Айрат бухгалтер. Бу синең бухгалтерың? Юк, бухгалтер түгел. Бу эштәге бухгалтер иде элек.
Элек, ул да китте, ул контактын бітірсек болады. Әйтәмен телефонны тартсақ болады. Қазір менің телефонда 3700 контакт анда бұғай. Барысында қорап шығамыз. Ләкин бу рекорд түгел. 4000-нан артык иде әбринеке. Әбри үнді ток соқты ма? Әйе. Толк! Нәтижесі 4000 контакт білән ток соқтырып кеткен. Әйе. Бір тапқыр ялғыш қана бұлдансыда. Ой, Фара. Алмаз уйни білмейдір о? Жоқ, білмеймін. Алмаз уйнидір деп ойламайм шахмат. Көз алдыма кеттіре алмайм. Сен бір кімді көз алдыңа кетірамын. Жоқ. Так, айда Антон Бармен Шоу. Жоқ, енді бұл кішіні мен вообще білмейм. Қойын кіргендір. Булат Нигматуллин. Булат Нигматуллин репетицияда қалды пирамидада. Жырлы, сәхнәдә. Бывшая квартира нәрсе инде. Кешенең телефонда бывший пареньнар, ә менің бывшая квартира. Сен великая квартира? Бұл менің великая квартира. Сен белән шалтыратып. Юкта. Ама шалтыратып була, сәлем. Сәлем, мин. Таныдыңмы? Мені хатırlыйсыңмы? Әйе. Біз тагын бергә булалар. Так, бә дигән номер бар. Бә. Бә. Не диyor? Менә бә. Бә olmaска деген сүз ол. Или анда мен не брать трубку, не смотреть дегенлер бар, ленсилер бар анда. Так, ярар бәгә ташылды без инде. Ким икән беләсеңме? Белмим. Так, ярар, әйдә киттек алга таба. Бүтәннәрне нәрсә авыр эзләдегезме? Юк. Врач по кальяным бар. Бу бит Татарстан Республикасының әйдәп баручы табибы моңа шалтыратмыйбыз инде ул бик җитди Аник по кальяным. По кальяным ул токсикология буенча эфирга килгән ие. Һәм ул кальянның зыяны турында, тәмәкенең зыяны турында сөйләде. Шуңа күрә мин по кальяным дип Кунак буларак кына беләсең син аны, Кунак буларак. Кальян тартышы булып йөргән юкмы аның? Юк. Алла сакласын. Анда мин башка врачлар да бар, врач по наркологиялар. Ярар. Бүтән син белә бәйләргә кирәкми. Без дөресен генә әйткәндә беренче сорауга бик тиз эзләп табайдык җавап бирүче кешене. Гаделфат Сафин. Ул трубкасын алмый. Синнән мен бер кемдә трубканы алмый хәл. Твиттер битергәнсең Ринат Галиәскәр. Ринат Галиәскәргә Мен шалтыратабыз. пасал шахмат уйнамый. Уйныма. Галиәскәрме? Әйдә ойвазга бер шалтыратабыз. Галиәскәр акыллы түгел микән ул? Бик акыллыга сабышып йөри бит. Алар шундый кыяфәт шарап кына йөриләрме кыз? Нәдә Ринатка шалтыратып карыйк. Әйдә шалтыратабыз. Нәдә Ринатка шалтыратып Хау карыйк. сиңа шалтыраткач әйтә. Ну Ринат белмәсә әгәр дә гомерем буе көләчәкмен мин. Син Ракиров нәрсә икән беләсеңме? Нәрсәне? Нәрсә икән беләсеңме? Юк. Менә беренче сораймы? Рокировка нәрсә дигәнне аңлады шахматның рокировка. Сафарова. Ринат, сәлем. Син туры эфирдә теләсәң сезләр сөйләмә, син монда камералар төшерә мин төрле яклап. Әйме? Әйе. Мин хәбәр тапшыруда идем. Һәм шахмат уйный белгән кешегә шалтыратырга куштылар миңа. Мен инде син уйный беләсең дигән өметтә сиңа шалтыратам, чөнки син миңа җавап бирмәсәң, мине ток белән сугалар ди. Һәм син бу сорауга җавап бирмәсәң, мин гомерем буе синнән көләчәкмен. Син шахмат уйный беләсеңме? Ринат, тукта, юк дип әйтергә ашыкма да, син Google-лар бар, давай. Рокировка нәрсә ул шахмат уенында? Рокировка. Benim minut var. Sivas cevap verirsin. 17 секунд, 16 секунд. Җитешми. 1 минут кына Әйе. Әйдә, вакыт китте, давай, мин белмәдем. Менә без шулай әйтәбез. Ринат, рокировка нәрсә? Ул нәрсә дигәнне аңлата? Шахмат уенында. Рокировку ул миңа калса корольны Тута. горизонталь юнәлештә йөртү. Дөрес түгел. Ага, горизонталь рәвештә йөртү. Дөрес түгел, барыбер. Барыбер дөрес түгел. Дөрес түгелме? Корольны горизонталь рәвештә йөртү. Юк инде әлбәттә. Вертикаль да түгел, горизонталь да түгел. Әйдә тагын кемгә шалтыратсыз? Әйдә телефоныгызны бирегез меня, пожалуйста. Сез бит әлеме? Әйе. Гараева. Дина Гараева? Әйе. Мне кажется, Дина апа белә. Ё, миңа кажется, белмим. Ярар. А может, беләдер дә дине, белмим. Шахмат уйнаган күз алдыма китерәм. Менә син шахмат уйнамыйсың. Шахмат уйнамыйм. Ә син минем шахмат уйный белә дип белисеңме, әллә юкмы инде? Юк. Менә күрдеңме, ә мин шахматны бик яхшы уйныйм. Инде. Чынлап, безнең гаиләдә бар гореф гадәт, безнең бер бала да шахмат уйный белмичә үсми. Әйе. Безнең кружокларга бирәләр, хәтта бәләкәй шахмат. Молодец. Синдә димәк мантык дигән әйбер Әйе, яхшы. бик яхшы. Ул сразу менә үскәчтән теге башта берничә әйберне теге бүтән әйберне бергә тоташтыра. Әйе. Менә ә син әйтәсең, ошамаган, бәлки миңа калса Дина Маратовна уйный белә. Так, киттек ала. Гөлия сестренка тоже не белмәде. Гөлназ Файзрахманова. Белмим. Әйдә шалтыратып карыйк. Юк, мин белән күптән аралашканым юк, ул шокта булачак. Ә ничә баралашканың юк?
Керек Керегі шықмады. Керек шықмады, бұл контактынан ғали. Біліңіз қалмын, қыздардың бек керегі Жоқ, нешлеп қоятын қызлардан ғана, кімдірғыммен керегі шықмай. Гүзел эсамайм. Мен оны кім екенін білмеймін. Гүзел Уразова. Гүзел. Гүзел Уразова. Гүзел репетицияда. Алар бірге жүрілер ме әлі? Болат Нематуллина. Бір жазғандар да бар. Ележіп қалдылар жырлашы. Айда Мухинаға шалтыратабыз Гүлия. Айда Мухинға шалтыратабыз. Давай, Мухинға шалтыратабыз. Мухин деп, Марат Мухин. Марат Мухин. Білеме? Білмеймін. 1 минут вақыт, ұнытма. Сәлем и сразу сұрауға көш. Ничего не спрашивай ғана деген. Соңынан алатырмын. Да, Гульнас? Марат, привет. Да, привет. Марат, хоро, у меня 1 минута только есть. Я на одной программе, и тебя сейчас все снимают и слушают. Эйта ли меня, пожалуйста, шахмат уйни білесің бе сен? Шахмат уйни білгенім. Рокировка, что это рокировка? Может, ты там где-нибудь посмотришь, да, подглядишь? Рокировка — это перестановка вот этих... Блин, как они называются-то? Шмактовая, нифига ли. Вот ладья, что ли? Нет, из крупных фигур. Из крупных фигур, что это? Перестановка короля с этой... Блин, как она? Ладья, по-моему, называется? С кругляшком. С кругляшком. Угу. Вот это вот внизу, в углу, который стоит. Нифига ли, Исина? В углу, который стоит. Подожди. Слон, лошадь, ладья, да. Перестановка ладьи с этим, с королем. Или с королевой там. Ага. Перестав. Ферзь, блин, туголь. Ферзь, блин, туголь. Рокировка дебатала, им бы? Да, этот, значит, местами они почти меняются. Там, с двигом на одну клетку. Все, Марат. Рахмет, давай. Спасибо, давай, пока-пока. Марат өзінің 1 минут ішінде 100 түрлі вариант айтты. Рокировка ол король білән ладьяны орындарын алыштырып, ол дұрыс айтты. Марат, молодец! Мухиннар молодцы. Мен ереме шылтыратасы дейді, но мен етем әлік ол ойнағанын білем мен аның. Но мен етем есінде бұлыр ма екен, жоқ ма екен біріншіден. Екіншіден менің ерем тіге мен шояра дейіп, менға жауап бермеші. Тілесесі сөйлеме дейіп тұрып қойған ке. Марат, рахмет. Мене көрдің. Марат, мені так соқтырмады. Тапшырыны давам етеміз. Һәм біз екінші сұрау. Ол һәм бұла яңғырый. Құлақта неше сүйекше бар? Құлақта неше сүйекше бар. Мен ғанинді кімге шылтыратыра керек? Врач керек бізге. Врач керек. Кальян, Кальяндар білмейді аны. Мұнда ортопед керектерін дөрінде ме? Любой врач мен қоса бәрге тиеш. Ол бетінде анатомия, кішінің анатомиясы, ол бетінде бірінші курсларда оқып үйреніп жатырғанай бір. Давай энекешке шылтыратабыз. Кім ол энекеш? Илгизер. Илгизер иш бу дегеніне. Потому что ешінке Илгизердің анда 4 номері бар. Илгизер иш бу. Ну, Илгизер ишін бу дегені дұрыс. Ол ауыры, конечно, но... Сүгінмәс deyip үмітленік. Сүгінсін? Ол сенің энекешің? Ол менің 2 туған энекешім, ол табип. Нәр шалтыратып қалды. Нерсе демес. Илгизер, привет. Қаралы сен хатуры эфирда, еме, поэтому бір сұрауға ғына жауап берел. 1 минут вақытым бар менің. Құлақ неше сүйектен тұра білмейсің ме сен? Можешь прогуглить кое-нибудь, эгерде урыным бар екен. 1 минут менің. Құлақ неше сүйектен тұра? Ушные косточки. Ушные косточки, да, не хрящи. Тогда молоточек, наковальня и там бір сүйек бар. Еще получается. Молоточек, наковальня и еще кішкене бар тағы. Не помню, как название. Ну точно, еще имя? Погоди, 3 секунды. Сен дұрыс айтмасаң токсуға давай. И стремечко, да. Молоточек, наковальня и стремечко. Точно. Міне бет енді сен прямо бик зор рахмет, прям буліп айттың. Рахмет, еме? Давай, пока. Шейнап қоп тұрды. Дұрыс? Молодец, битуминым, шуңа көре битум, университетларда юқағына оқымай. Шуңа көре врач битум, ялам. Илгизер, молодец. Міне сен қақырсын. Штан тұздырып бермеген әне оқыған. Илгизер, будущий главный врач ола берсін. Хам дипломын да сатып алман. Сатып алма. Сразу әйтіп берді бетім етіге. Дұрыс әйті. Өзіме шағанды бұл үнім. 2 туған үнім. Біз құлықларымыз білен дәбегі шаған. Әлі білесің ма менен нәрсе? Мен кіші бұл сұрауыны берге, шемен білесің нәрсе дилер? Құлақта сүйек жоқ дейлер кішілер. Мен ол кіші башына суғын есен бар. Көрдің ме? Бұл сразу біле. Әйе, біле. Қанқшы. Әлі мені тоқсықмады. Аллаға шүкір. Үшінші сұрау. Так. Сен спорт білән бітінді, қазір
син deyip сөйлеш аласың емес? Нишләп? Йөрисең ич хоккейга. Ну, хоккейга. Бараңламыйсың белмисең. Юк, аңлыйм, беләм, ләкин хоккей бит әле ябылды. Булса, ни син аның кагыйдәләре белән танышкансыңдыр, алып бар. Әйе. Әйме, булдымы Әйе. шулай? Нәрсә ул офсайд икәнен беләсеңме? Офсайд, офсайд. Өченче сорау шулай яңгырый. Нәрсә ул офсайд? Кемгә шалтыратырга безгә, әйме? Гүзәл яҗырчы. Юк. Юкмы? Хәзер менә карыйбыз инде. Миңа кирәк Егет кеше. Егет кеше. Әйдә, киттек егет кешеләрен. Син монда хатын кызлар гына. Дамир транспорт директор. Транспортный директор? Белмим моны кем икән. Так, ярар. Шундый контакт. Шундый монда синең номерларың. Һәм монда Дамир, шул Дамир тапшырны карасан ничек инде бу мине белмим. Мож беләмдер дигән сезне. Ә ул сән белән тигендә чәдә бик яхшы дуслар булып чыгасыз, мәсәлән, бик күптәннән таныш. Ах, сине. Буларга мөмкин. Динар Дж. Диджейдер инде бу бренд. Динар диджей, Динар хәзрәт бар иде, бер хәзрәт. Юк. Әссәламу алейкум дип башласаң сүзеңне. Ада бер дин сорау юкмы? Дин сорау. Юк инде син нәрсә? Ток куйдыртып дин сораулар биреп утырмыйсыз, әйме? Әле безгә монда сүгенергә ярый, аннан соң вообще наклегәчәк. Менә Рафаэль директор рестораны бар. Нинди ресторанны кайткан? Менә белмим. Директор самоцветы бар Сергей. Юк инде бу Мәскәү бит бөтенләй самоцветы группасы отыр. Айман друг Айданы. Әле нисендер сезнең Айман. Айман, Айдан, Амаль, безнең бөтен Айран бармы? Айран юк. Айран бит ишемлек. Анда исем бармы? Айман бит ул авыл дияргә дә мөмкин инде. Айман авыл. Юк, ныштам Айман дигән. Айданның дустына сәлам. Ренат пресс-секретарь ЖКХ. Юк, бу кеше җитди О, сораулар. менә кара, Рамил Галимҗанов җырчы. Юк, белмим. Ризат Рамазанов җырчы. Юк, белмим. Илнар Сабирҗанов җырчы. Мин моны белмим. Җавид Шакиров. Илнар Сабирҗановны беләсең син? Юк. Җавид Шакиров. Җавита бу хоккей карамый. А, Күлке, ул салып бара әле күлке шоу. Белмим нәрсә Шаян пародияларны шаян шоу нәрсәдер шундай ел бара. Мәзәкләр буенча белгеч. Әйе. Моны бездә мәзәкләр буенча Шокра җавита бу гафу ит. Шалтыратмыйбыз. Вадим Захаров. Белә дә белә инде. Вадим Захаров ул хоккей дип юк җавапмый. Рифат Зарипов. Раяз Фасихов. Райс хоккей карый. Давай Райсга шалтыратабыз. Безнең бит әле икенче шанста булачак. Әйе. Райс хоккей карый. Раяз чөнки бик күп сорауларга җавап белә ул. Ул эрудированный әзгәнә. Ул бик күп сорауларга җавап бирә. Татар эстрадасы өчен әзгәнә эрудированный булып. Инде Да зур плюс. Әйтмә әле тапшырды икән, сүгенсен әле Раяз бер. Матур итеп алсын иң мөһим башта. Райс трубкасын алмый икән. Трубкасын алмаса да сон алмый. Башка тагын ике кеше Ой, шалтырата. бик әйбәт икән, бик әйбәт. Юк, трубкасын алмый. Ярар, әйдә. Әйдә Филүскә шалтыратабыз. Ой, да, Филус бит килгән иде монда. Ул бик тырышачак сине коткарга. Филус Кахиров. Филүс ул хоккейны белә. Филүс белән мин кайбер әйберләрдә киңәшләшкәнем дә булды эшли башлаганда. Филүс молодец ул хоккей буенча. Ул хоккей җанатары. Ләкин менә Акбар өчен Салават Юлаев өчен әйтеп кенә бетерми. Әйтеп бетермиме? Юк, кайсы өчен җанаткан. Филүс, булар икесе Раяз белән эш булар. Раяз алмый, Филүс алмый. Ага, булар кайдадыр. Нәтиҗәдә булар икесе кая утыралар соң? Концертта түгел булар. Юк. Юк. Мен эшенә чыгабыз Менә хәзер. хәзер чыга башлыйбыз. Ишенче дусларына да шалтыратсак? Онсы да трубка. Юк, әмма шулай әйтәм, кайракны теге шалтыратам да, кешенең занят икән. Икенче кеше шалтыратып карыйм, булар бергә сөйләшмиләр микән? Ну, туганнар арасында. Аннан соң тутам шулай. Әни нишләп син апага шалтыраттыңмы дип. Әйе, шулай тутам кешеләрне. Раяз белән Филүсне тоттык алар бергә. Зиннуров. Точно белә. Не шалтыратыйк әле. Ул Акбар дип җырлап кына йөри бугай. Тута, менә там бер сорау. Менә мин офсайдның нәрсә икәнен белми торган кешегә шаганыммы? Син беләсең? Мин беләм, мин аны менә бу сорауны әзерләгәнче үк белә идем. Офсайд ул бик Нәгә сиңа шалтыратабызмы соң? Филус шалтырата. Җитешмәде. Филүс сәлам. Филүс, мин сәлам, мин кара, мин син килгән тапшыруда, әйме? Минем 1 минут вакытым бар, теге ток суктырганчы. Офсайдның нәрсә икәнен кычкырып әйтеп бир әле буларга. Нәрсәне? Офсайд, нидә? Хоккейда. Хоккейдамы? Әйе, офсайд. Әгәр дә зәңгәр линияга шайбасыз алданрак уенчы керсә, офсайд була. Все, рәхмәт Филүс, сиңа бик зур рәхмәт ток суктырмаганың өчен. Давай.
Пока. Гүлназ бу сорауны гомумән хоккей белән бутады. Монда тагын футболда шул ук бер кагыйдәләр белән почти психланмагыз. Ахын бу сорауга дөрес җавап булды. Яме Филистан. Тапсырмады. Булды. Алга таба Табанча сорау калды сиңа минем анда. Тагын яс калды бер сорау һәм бер бирем. Мин тагын ничек сукканда белмиш китәм ахырсы. Да сыктырып карыйбыз. Юк. Кайгырма, борчылма. Борчылма син. Әйдә. Так, алга таба дәвам итәбез һәм безнең 4нче сорау. Һәм ул була яңгырый. Бу сорауга җавапны син үзең түгел беләсең, мин беләм. Иннан республика көне кайсы датада билгеләп үтелә? Мин монда бөтен кеше җавап бирә алачак иде. Юк. Бу сорауга син җавап бирүчене сайлый алмыйсың. Әйтә алмыйсың менә. Әйдә шалтыратабыз. Айвазга дип әйтә алмыйсың. Монсында. Монсында син үзеңдәшәксең. Монсында мин әйткәннәрдән генә. Әйдә менә моңа дип әйтә аласың. Ну ярар. Ну бу сорауга бөтен кеше җавап бирә Миңа алмый. калса юк. Так, киттек. Мин аңа үзем әйтә аламмы ул кешегә? Кышкырып әйтәле бу датаны дип. Юк, алай. Менә Зуля парикмахер мәсәлән. Юк, күптән аралашканым юк. Син Зуля кебек парикмахерларга йөрмисеңдер, миңа калса. Күптәннән инде белмим. Юк, бик яхшы ясыйдыр чәчне. Әйе. Син беләсеңме аны? 2 сума. Ага, Менә, ага. ясыйды 2 сумга. Ул беләсеңме? Ул Зуля, ул бик күп җырчыларның чәчләренә дә ясый. Зәйнәп Фәрхәдинның мастеры ул. Гүзәл Уразовга чәчләр ясый. Бик әйбәт мастер. Ярар. Зуля. Сәлам. Игрушки. Игрушки? Юк инде бу ниндидер эш буенчадыр. Так, әйдәгез Илгиз Шәйхразиев бар менә мәсәлән. Давай Илгизгә Давай шалтыратабыз. Бу җырчы Илгиз Шәйхразиев шулай бит. Әйе, җырчы Илгиз Шәйхразиев. Илгиз белән бергә эшләдек ишәле менә августта. Эшләдек кенә. Син бутамыйсыңмы республика көнен сәйме? Августта эшләдегезме? Әйе. Молодцы. Республика көнен. Алло. Илгиз, привет. Бу Гүлназ Сафарова ничек хәлләр? Гүлназ Сафарова, супер, яхшы. Илгиз, смотри, мин бер тапшыруда име, минем 1 минут вакытым бар, җавап бир әле тиз генә. Ты в прямом эфире. Республика көне кайсы датада билгеләп үтелә? Республика көне кайсы датада билгеләп үтелә? Ага. 30 август. Подожди, юк, 30 август түгел. 29 август. 31 август. Хәзер 1 минут, 1 минут бар безнең. Әйе, уже 20 секунд. 30 август. 30 август. Все, рәхмәт Илгиз, давай, рәхмәт, пока-пока. Давай, уңышлар сиңа, пока. Короче, Илгиз сиңа 3 вариант итте. 29, 30, 31 һәм ахырдан 30 диде. 30 диде. Синнән кала инде. Әйе. Син уверенамы? Әйе. Точно 30. 30. 30 эшләдегез инде 30 республика август, әйе. көне. 30 август. Һәм бу дөрес җавап. Гөлназ Зөбрә инде бу сорауга җавапны. Әйе. Син нәрсәгә ул 30 дигәчтен 30-мы дип аны тагын башын бутый башладың? Юк, мин әйтәм, тагын бер тапкыр уйлайлы дип. Туктале, мин беләсең, башым бутый башлады. Син минем башымны бутадың иң беренчедән. Тик августта әйтәм, августта. Мин әле башында уйлап торам, так, әйтәм, әгәр дә без августта билгеләсәк, бәлки аның әйтәм августның башындарак тору, 30-на билгеләрдер. Аннан соң 30-мы дип аннан сораганда, үзем дә уйладым әле. Янында әйе. Рәхмәт Илгиз. Илгизне бутый. Илгиз, молодец, минем бүген бөтенсе супер. Беләсең, минем телефон кенәгәмдә аңгыра, уйлый белми торган, тиз җавап бирми торган дуслар юк, Лилия, күрәсеңме? Юк, барысы да сайланып Һәм минем алынган. телефон номерда синдә юк. Бар. Синең телефоның да бар, күрәсеңме? Так, Только избранные, сайлап алынганнар. Молодцы, акыллылар. Киттек Без алга таба дәвам итәбез. Без бер генә Менә сезне ышанган хәзер давай. Хәзер ул сорау бирсәгез дә була, миңа Давай, калса давай. Гөлназга. Хәзер инде сорау булмыйчак, бирем булачак. Бу биремне үтәрдәй кешене безгә бергә сайлап алырга кирәк була. Ул сәй телефоннан эшләргә тиеш. Тырышабыз инде. Нәрсә телефоннан эшләргә? Әйе, эшләргә тиеш телефоннан. Монда булачак тизәйткеч. Син ул тизәйткечне аңлап куйсаң һәм 1 минут вакыт ул аны кабатларга тиеш. Монда минут уксугача. Кыска гына инде, озын түгел. Инде тизәйткеч. Дару белән 3 шешә, шешә бавын теш, шишә, шешә шишкән теш, шешә. Дару белән 3 шешә, шешә бавын теш, шишә, шешә шишкән теш, шешә. Монда ни бар? Мәгънәсе бар моның? Дару белән 3 шешә, ага, шешә бавын теш, шишә, әйе. Шешә шишкән теш, шешә. Шишкән шешә, шишкән теш, шешә. Моны аңлатып бирә кирәк инде. Татарча яхшы белә аңлый торган кешегә әйтергә кирәк. Илсия Бәдретдинова.
Илсия белә. Ну, Илсия авырый. Аны борчымый инде. Аны тавышлары да беткән кичә генә сөйләштем, Илсиягә терелүен теләп калабыз. А бу тапшыру ул терелгә чыкса? Бигебе? Молодец, Илсия терелдең. Ике вариант язып Ике куйган. вариантны яздырып куйыйк, икесен берсен чыгарырсыз. Так, ярар, аңа шалтыратмыйбыз. Илвина. Илвина... Җырчы? Ма бу? Җырчы Илвина, ул пирамидада шулай калды бүген. О, баванда күпме. Без ниндидер концерт турында сөйләшәбез, беркем аңламыйдыр, мен бүген. Сезгәндә пирамида ничә бутыралар аларда барсы. Анда бүген бер кешенең концерты әйтергә ярыймы? Ярый, Дания Сабировның концерты һәм хәзер анда репетиция бар. Ләкин шуны әйтергә кирәк, бүген без 1 февраль көне төшерәбез. Кешеләр барып утырмаслар пирамида. Үткән булачак инде бу тапшыру Бу чыкканда. кайчан чыгачак 1 июньдә? Юк инде ул Син менә кадәр. шуңа кыска җиңелләрне киеп килдең. Имештер җәй көне төшерәбез. Так, ярар, Шуңа әйдә. күрә кондиционер куштыгызмы сында җылы булсын дип. Гүлләр куйган, пальмалар. Илнат кые. Илнат Казан егетләре. Ага. Давай яңа шылтыртам. Да, шылтыртабыз. Син тиз Бер минут ойладың ма? моны. Әйе, 1 минут. Күп сөйләшмә. Ну, аңлатканча, ха. Не спрашивай, повторяй просто. Илнат, привет. Илнат, карале, минем 1 минут вакытым бар. Син туры эфирда хәзер. Бер поговорканы кабатлый аласың, бер нине, тизәйткечне, район шалтырата. Илнат, син мондамы? Я. Дару белән 3 шешә, шешә бавын теш шишә. Шешә шишкән теш шешә. О, дару белән шишә, шишә белән теш шишә. Шешә бавын теш шишә, шешә бавын теш белән шишә имеш. Давай еще раз. Давай. Дару белән 3 шешә, Дару белән шишә, шешә бавын теш шишә. шишә бавын теш шишә. Шешә шишкән теш шешә. Шешәне шишкән теш шешә. Теге шешәне шишкән теш шешә. Давай башыннан әйтәсеңме? Давай яз. Илнат 10 минут 10 секунд калды. 8 Дару белән шишә, шишә бавын теш шишә. теш шишә. Әйе, шушы шешә шишкән теш шешә. Илнат, пока. Әйтте бит. Җитер, юк. Башын әйтте. Үзем әйтим Аңа әле. юк, аңа кирәк. Ата икенче кеше бар бит әле. Әйе. Ой, үләм, җөрәгем бетте. Икенче кеше бар бит Рай әле. шалтыратты. Без шу теге сорау белән нинди сорауга? Давай Раязга. Офсайд буенча шалтыратты. Давай Раяз. Давай Раяз перезвонил. Точно? Әйе. Әйтә аламы? Ата кем барсан мен тиз әйтә торган. Шунда тиз генә генә шалт әйтеп бирә торган кеше, ул алып баручы булырга тиеш. Ул тиз әйтергә тиеш. Ул Тиз әйтергә тиеш, хатасыз әйтергә тиеш. Булат хатасыз әйтә алыр ахырына микән? кадәр. Нинди Булат? Бәйрәм. Байрамга бик зур өметләр баглыйсың икән син тормышта. Юк, ул дип калдыр ахырда. Ничек булды әле Гөлназ дип. Юк, Булат ул тиз әйткечләрне белә ул. Кем ул? Так, ну Раяз әйтә аларга мөмкин. Әйдә, Раязга Тукта, тагын кемнәр бар әле? Тагын да тиз әйтә торган һәм алып бара торган алып баручылар. Илсәр флеболог, кем ул флеболог? Флеболог ул кан тамырларын тикшерүче табиб. Ул точно әйтә алмый. Ишат охрана әйтә ала инде. Юк. Безнең яраткан Ишат. Рамил! Какой? Нинди? Шарап? Синең мәхәббәтең. Шарафиев синең турында сөйлиләр. Шулай булды теге дөресне әйткәч, күрдеңезме бу фальшлы көлүне, име? Гөлназ, бүтән кеше дә белә. Менә кызарды, шуңа тапшырны бетереп куйды. Гөлназ, соңгы үзеңә шалтыратып тормыйбыз. Гөлназ җиңүче диңгә. Юк. Мин авызымны юмам, Лилия. Юк, Шарафиев. Юк, Шарафиев минем мәхәббәт икәнне бүтән кеше дә беләдер инде аннан. Әйтә белмәсә, сине генә гаепле калдырам. Мин. Рамил, привет, мин Лилияның тапшыруында. Минем 1 минут вакытым бар, Рамил. Менә бу тиз әйткечне генә әйтче зинһар өчен. Дару белән 3 шешә, шешә бавын теш шишә. Шешә шишкән теш шешә. Так, тукта, давай яңадан. Давай. Дару белән 3 шешә, 3 бутылки, име? Шешә бавын теш шишә, теш белән шишәбез. Шешә бавын теш шишә. Шешә шишкән теш шешә. Шушы шешәне Давай, ага. Тукта, дару белән ничкәле? 3 шешә, язып ал. 3 шишә. Шешә бавын теш шишә. Ага. Шешә шишкән теш шешә. Моны әйтергә кирәк шул. Әйе, Син нидә белән тапшырдың? әйе, Кадырова синең мәхәббәтең белән. Мәхәббәт дигәч завис. Давай.
шиша бауын тыс шиша, шишаны тыс шиша. Молодец! Рахмет. Ой, менә бүтән кешеләремдә җавап бирдегез. Мин шундый шат синең өчен Мин барысы да шундый ышанам һәм мин юкка ышанмыйм икән. Күрәсең, мин кайсы вакытта кемне сайлыйсын беләм. Шарафиев мәхәббәт дигәчтен уянып китте, күрдеңме? Синең мәхәббәтеңне Әйе. дигәч, сразу Рүк әйтте тегенә теге. перезагрузка булды да. Башы ши башлады. Мин бит алдында аңгыра булып калган. Мин Әйе. сразу әйтеп бирде. Әйе. Менә шуннан башланып Язмышын. китте аларның мәхәббәтләре. Гөлнар Сәфәрова Равил Шәрәфкә шалтыратты. Һәм ул соңгы 3 секунд эчендә аны кабатлады. Һәм шулай булгач, безнең Гөлназны токсукмы инде? Әйе. Туктале, ә безнең ничә кеше синең менә шулай җиңү белән китте? 0? Син беренчесе. Калганнарда бер тапкыр булса да сугып чыккан Име? иде. Әйе. Менә шулай. Мин бик шатман менә шундый иң беренче тапшыруга килгән хатын-кыз. Иң акыллы дип әйтеп булмый инде монда. Мин сорауларга җавап бирмәдем, ләкин мин бит дөрес сайлый билдем. Җавап биргән кешеләрне. Дусларым, минем акыллы. Әйе. Менә әни Үзең дурак булса да әни дуслар. юкка гына әйтмәгән шул менә әни белән тигел әйтәләр миңа. Акыллы кешеләр белән дус бул дип, тәртипле кешеләр белән. Рәхмәт сезгә минем дусларым. Монда без Даниярның теге сүзләрен гомумән девиз дип куялабыз. Үзең аңгыра булса да, булсаң да дусларың акыллы булсын дигән. Әнисе шулай дигән. Юк, Данияр әйтте моны үзе килгәч безгә. Үзем дурак булсам да дусларым акыллы ди. Юк, әйтәләр бит теге дустына карап кеше турында фикер йөртергә Әйе. була дип. Фикерегезне йөртегез инде минем турыда. Димәк, үзең Гөлназ бик акыллы булып чыкты. Гөлназ, син өчен күңелдән котлыйбыз. Рәхмәт Рәхмәт. килгәнең өчен. Рәхмәт. Һәм инде без тамашачылар белән саублашабыз. Булачак концертларыңа анонслар ясыйсың юкмы? Чыгачак җырларыңа да. Жырларым юк. Көтәм үземнең Инстаграмымда. Инстаграмда мин һәрвакыт сезне кыла җәеп каршы алам. Сафарка аккаунтында күрешербез тапшыруларда, мин тапшыруында. Һәм гомумән күрешербез. Исәнлек, саулык иң мөһиме. Исән сау булып, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ура! Пока! Безнең тапшыру бетте. Әйе, һәм без Гөлназга токсуктырып карыйбыз бит. Шалтыратма дигән тапшыру. Менә Лилияның сорауларына җавап бирә кирәк. Бөтенсенә дөрес җавап бирде минем дусларым. Ага. Бу бик кызыклы тапшыру, Лилия, миңа ошыйбы? Син мине каян урладыңмы бу контентны? Юк, үзем уйлап таптым нәрсә. Молодец. Күрдеңме ничек рәхәт? Ой, начар. Юк, пожалуйста, бу да кирәкми. Бик каты бу. Как? Всё, минем давление күтәрелде. Кыланчык. Юк, серьезно.